Республика хөкүмәте йортында узган утырышта билгеләп үтелгәнчә, Татарстанда хайваннарны ойлау мөмкинлекләре артты. Бигрәк тә пыши, кыр кәҗәсе кебек кыйммәтле хайваннар күбәйгән. Кабан дуңгызларының саны киресенчә кимегән. Моның сәбәбе Африка дуңгыз чумасы таралуга бәйле. Бу хакта тулырак киләсе репортажда. Кыргый хайваннар арткан. Бер елда гына да Татарстанда аучылык байлыклар запасы 20% арткан. Бәясе 2 миллиард сумнан артык. Азык базасы да ау өчен җирләрдә бар. Республикада поши, кыр кәҗәсе һәм кабаннардан тыш күптән түгел мараллар да кертелде. Ау бәясе тотрыклы түбән. Численность растет, даже такие ценные виды, как лось. Хайваннарның саны артты. Хәтта поши кебек кыйммәтле хайванның да бәяләре төште. Бу сөендерә. Аучылык мөмкинлекләре җанварларның саны күбәйгәненә түгел, бәяләр төшү хисабына да артты. Мамадыш, Чистай, балык бистәсе, Спас һәм Югарстан районнарында кабан дуңгызларының Африка чумасы теркәлгән. Йогышлы йоктыру куркынычын киметүгә ирешәләр. Вирус билгеләре булган 250дән артык хайван югытылган. Кабан дуңгызлары саны тулаем кимеми, дип ышандыралар комитетта. Кабан очень пластичный вид охотничьего ресурса. Кабан аучылык байлыгының бик таралган төре. Ул тиешле саклау чаралары, азык запасы булганда бик тиз торгызыла. Республикада азык запасы күп. Кабаннар саны тагын 2 елдан да артырга мөмкин. Ләкин Африка чумасы йогышын киметү өстендә эшләргә кирәк. Айрым саклана торган табигый территорияләргә игътибар зур. Алар Татарстанда 200 га якын. Идел, Чулман, Ык, Агыйдел елгаларына кешенең йогынтысын киметәләр. Балыкларның төрлелеген саклау буенча да эш бара. Бу кызыл китапка кирип барган балыкларга сазан, судак һәм карп төрләренә кагыла. Киләчәктә тагын айрым саклана торган 7 табигый зонаны булдыру планлаштырыла. Фарис Мөхәммәтов, Диана Дасаева, Адил Сафиуллин, Татарстан яңалыклары.